Тур эфирда яңалыклар чыгарылышы исәнмесез. Студияда сезне мин Фәридә Сабирҗанова сәламлим. Иңелек тапшыруның кайбер мөһим темалары хакында. Пассажирлар өчен киң, иркен, бөтен удобствосы, пожалуйста, йомшак. Төзекләндерелгән юлдан яңа автобуслар, республика лидерына яңа маршрутлар тәкъдим иттеләр. 40 ел буена көтелгән бик зур шундый бәйрәм балалар өчен, безнең балалар өчен инде Сидоровкада. Сидоровка һәм Комсомол парклары үз ишекләрен ачты. Гренада паркында булачак бассейн нигезенә беренче таш салынды. Мәктәп урынына лицейда укыячаклар. Быелгы уку елын 14нче мәктәп яңа статуста каршылый. Ярминкәдә бәяләр яхшы. Аллага шөкер. Яшелчәләрдән алып ярмага кадәр шәһәрдә ярминкәләр чыра башланды. Төзекләндерелгән юл үз сәгате сукканны көтте. Бүген тантаналы шартларда Сөембикә һәм Халыклар дуслыгы проспектлары ачылды. Онда Рөстәм Миңнеханов катнашты. Республика лидерына автобусларның яңа маршрутларында тәкъдим иттеләр. Просим вас открыть движение по обновленному участку дороги проспекта в Сөембикә Дружбы народов. Проспектны төзекләндерү быелның маенда башланган иде. Ремонт өчен республика бюджетыннан 660 миллион сум акча бүленде. Работа еще не завершается. Эш әле төгәлләнми. Моны шәһәр программасы буенча без сәнәгать зонасындагы юлларны реконструкцияләүгә керешәбез. Проспектта ремонтны Камдорстрой эшләде, үзегезнең предприятие. Бу да куанычлы. Яхшы һава торышы, шәп юллар белән сезне. Рөстәм Миңнеханов газ мотор ягулыгына эшләүче яңа автобуста йөреп тә карады. Юллар сыйфатына автобусларга үз бәясен бирде. Шәһәрдә алар 5 сентябрьдән маршрутларга чыкты. Автобусларның паркы исә шәһәр читендә урнашкан. Алар төнгә биредә калдырыла. Техник торышлары тикшерелә. Яңа маршрутларда йөртүчеләр дә махсус формадан булачак. Пассажирлар өчен киң, иркен, бөтен удобствосы, пожалуйста, йомшак. Сикертмей фонды. Жылы язылган график буенча җиргә тырышабыз. Шул графиктан калмаска инде. Пассажирлар йөртүнең үзгәреше чалда электрон карталар системасын камилләштерүне таләп итәчәк. Автобуслар нигездә кондукторларсыз эшли. Аларга валидаторлар куелган. Алга таба маршрутларда тулысынча электрон түләү системасына күчү планлаштырыла. Мы руководствуемся практикой других городов. Без башка шәһәрләр тәҗрибәсен кулланып эшлибез. Әйтик, Лепескта барысы да автоматлаштырылган. Анда моңа кыска вакыт эчендә ирешкәннәр. Бездә әлегә транспорт карталары аз кулланыла, әмма киләчәктә түләү системасы үзгәрәчәк, чөнки бу бик табышлы һәм уңайлы. Пассажирларга барлыгы 6 маршрут буенча күп кеше сыдырышлы автобуслар хезмәт күрсәтәчәк. Шәһәрдә әлегә газ ягулыгы салу станциялары җитәрлек түгел. Түрәләр ышандыруынча, инде ел ахырына әлеге проблема хәл ителергә тиеш. Лейсан Ханова, Андрей Рачев, яңалыклар. Чаллыда 2 яңа парк ачылды. Сидоровка һәм Комсомол паркларында бүген Рөстәм Миңнеханов та булды. Парк оралары ерак түгел, быел гына төзекләндерелгән жер асты юлы аша гына үтәсе. Комсомол паркында Рөстәм Миңнеханов белән Наил Мәхтиев агач утырттылар. Биредә шулай ук чәчәкләр утыртуны президент белән бергә хәрәкәте волонтерлар оештырды. Сидоровка паркында алар республика тасмасы акциясын үткәрде. Һәркемгә Татарстан әләме төсләрендәге ленталар тараттылар. Исегезгә төшерәм, 2015 ел Татарстанда парклар һәм скверлар елы дип игълан ителде. Республика бюджетыннан яшел зоналарын төзекләндерүгә 1 миллиард сум акча бүлеп бирелде. Чаллыда барлыгы 9 парк яңартылды. Комсомол һәм Сидоровка паркларын шәһәрдәшләр инде 2 көн алдан бәяләп өлгерде. Алар тантаналы төстә 5 сентябрьдә ачылды. Бу көнне республиканың төрле почмакларында парклар фестивале үтте. Парк ачылу биредә яшәүчеләр өчен зур бәйрәм. 40 елдан артык Сидоровка бистәсендә бер яшел зонада төзелгәне юк иде. Паркны ачу тантанасында республиканың икътисад министры Артем Здунов та катнашты. Пусть наша республика будет примером для всей России. Шундый парк скверлары белән безнең республика бөтен Россия өчен үрнәк булсын. Менә монда ишеткәнемчә, бу көнне биредә яшәүчеләр 40 ел көткән.
Кичкенәләр өчен беренче урында балалар шәһәрчеге төзелгән. Шахмат шашка уеннарына да урын табылган. Туп белән уйнарга яратучыларга волейбол, футбол төрләрен сайларга мөмкинлек бар. Үзләренең көчләрен сынап караучыларга спорт инвентарьларының бик күп төрләре куелган. Каждый день я после школы смогу выйти потренироваться. Көн сайын мәктәптән соң чыгып шөгыльләнә һәм йөгерә алам. Яңа майданчыклар куелган. 40 ел буена көтелгән бик зур шундый бәйрәм балалар өчен, безнең балалар өчен инде Сидоровкада. Балалар, ата-аналар барысы да бик шат. Яшь аналарга җөрергә, олы кешеләргә җөрергә бик уңышлы урын инде. Бик күңелле, бик матур эшләнелгән. Без барыбыз да шат. Йөгерешчеләр һәм велосипедта җилдерергә яратучыларның да сөенече эшенә сыймый хәзер. Тигез узын юлда бала егылса да куркынычсыз төзүчеләргә рәхмәт ди арба тартып йөрүче әниләр. Резинадан салынган бу юллар йомшак һәм бернинди җыйсыз. Абынып егылу куркынычы да юк. Можно заливать в зимний период времени. Бу юлларга кыш көне су сибеп боз ясарга була. Җәй көне уен майданчыгы, кыш көне тимер аякта шуарга, хоккей уйнарга мөмкин. Сидоровка паркыннан ерак түгел тагын бер яшел зона барлыкка килде. Комсомольск скверында да бу көнне Алмат шәһәр урында юк иде. Биредә әле эшләр төгәлләнеп бетмәгән, чыршы наратларны утырталар. Балалар чыршыуына, төп чалалылар җырмагына күмелгән сквер кичкә кадәр тынмады. Гөлсия Валиуллина, Андрей Райчеев, Яңалыклар. Чаллыда яңа бассейн булачак. Гренада паркында бүген аның нигезенә беренче таш капсула салдылар. Шәһәрнең 85 еллыгына республика хөкүмәте Чаллыга шундый бүләк ясады. Тантанада Рөстәм Миннеханов катнашты. Хәзер Чаллыда 3 бассейн бар. Яңа шәһәрдә Олимпийский, Гәстә Дельфин, Зәп бистәсендә Дулкын бассейннары эшли. Барысы да совет чорында төзелгәннәр. Якын тирәдә бассейннар бөтенләй юклыгын исәпкә алсаң, Гренада паркында төзеләчәк яңа корылма бик урынлы булачак. Бассейн 60-40 метр майданда. Ул су спорты төрләре буенча дөнья чемпионатында кулланылды. Мы решили, что вот эти... Бу бассейннар безнең республикада сакланырга тиеш. Аларны башта вакытлыча гына кулланырга дигән фикер бар иде. Бүген яңа спорт объекты төзелеше башланачагын хәбәр итеп, беренче истәлек ташы салынды. Корылма полы һәм синхрон йөзү белән шөгыльләнү төрләре дистанцияларга йөзү өчен төзелә. Я думаю, что это даст толчок. Әлеге корылма Татарстанда синхрон йөзү төрен үстерү өчен этәргеч булачак. Бүгенге көндә Россия җыелма командасы составында нибары бер кызыбыз гына чыгыш ясый. Минемчә, яшенә карап, һәр командада берәр шәһәрдәшебез булырга тиеш. Очень приятно, что в нашем городе... Шәһәребездә шундый корылма булачагы сөендерә. Балалар күп йөрер дип уйлыйм. Республикада барлыгы 3 яңа бассейн булачак. Аларның берсе Казанда кала, икенчесе Базарлы Матакка китә, өченчесе Чаллыда төзеләчәк. Алар барысы да киләсе елның 1 сентябренә кадәр куллануга тапшырылырга тиеш. Лейсан Ханова, Константин Величко, Айрат Закиров, Илнар Харисов, Яңалыклар. Рөстәм Миннеханов шәһәр активы белән очрашты. Энергетик мәдәният сараенда табиблар, укытучылар, мәдәният хезмәткәрләре, депутатлар һәм башка өлкәләрдә эшләүче шәһәрдәшләр җыелды. Рөстәм Миннеханов һәм Наил Мәхдиев үз чыгышларында соңгы елларда шәһәр һәм республикада булган уңай үзгәрешләр, икътисади кризисның ни рәвешле тәэсир итүе һәм киләчәккә максатлар хакында сөйләделәр. Очрашу барышында республиканың атказанган мәдәният хезмәткәрен, атказанган машина төзүчене, сәламәтлек саклау өлкәсенә зур өлеш керткән хезмәткәрләрне дә билгеләп үттеләр, аларга медальләр тапшырдылар. Конечно, у нас была универсиада, были большие сложные задачи. Башкалы алдында зур бурычлар торды. Универсиада, чемпионат узды. Һәм игътибарны без Казанга гына юнәлтмибез, башка шәһәрләрендә үстерәчәкбез. Чаллы Казаннан соң икенче урында тора. Без үсеш өчен бар көчебезне куячакбыз. Хәзер рекламага бүленәбез, безнең белән бергә калыгыз. Мәктәп урынына лицейда укыячаклар. Быелгы уку елын 14нче мәктәп яңа статуста каршылый. Ярминкәдә бәяләр яхшы. Аллага шөкер. Яшелчәләрдән алып ярмага кадәр шәһәрдә ярминкәләр чыра башланды. Икемеңдә 15 елның 13 сентября бердәм тавыш бирү көне. Татарстанда республика президентын
һәм җирле үзидарә органнарына депутатлар сайлыйбыз. 2015 елгы сайлаулар 900-дән артык сайлау кампаниясын, 3 миллионга якын сайлаучыны берләштерә һәм Татарстанның барлык районнарында үткәрелә. Һәр граждан сайлауда катнашырга хокуклы. 2015 елда иң мөһим сайлаулар. Предприятие продает аквариум объемом 150 литров для офиса 2015 года выпуска. Телефон 56 15 09. Меня часто спрашивают, какой он дух победы? Он командный. Надежность и вера людей, с которыми ты идешь к триумфу. Для меня это камазовцы. Наш гигант проживал разные времена, но всегда выходил победителем. Я верю в челнинцев и горжусь, что их руками создаются КамАЗы, которые ничего не боятся. И об этом знают на всех континентах. Люблю Челны. Иду на выборы. Тур эфирда яңалыклар һәм без дәвам итәбез. Yol көннәрендә Дизелист һәм Орбита бакча ширкәтләрендә янгын чыга. Икесендә дә мунча яна. Орбитадагы бер катлы агач бина бөтенләй белән янып бетә. Коткаручылар әйтүенчә, хуҗаларның сак булмавы, мичнең артык кызу булуы янгын чыгуга китергән. Дизелист ширкәтендә мунча өлешчә яна, 300 мең сумлык матди зыян килә. Мәктәп урынына лицейда укыячаклар. Быелгы уку елын 14-нче мәктәп яңа статуста каршылый. Башкарма комитет җитәкчесе карары белән уку йорты Пушкин исемендәге 78-нче пролицей итеп үзгәртелде. Биредә капиталь төзекләндерү үткәрелде. Шимбә көнне аның сыйфатын Наил Мәхдиев тикшерде. Яңа статус укучыларга нәрсә бирер? Бу хакта тулырак хәбәрчебез сюжетында. Получилось просто круто! Можем мы теперь сказать, посмотрели, оценили, мы ремонт только на 5! Пролицей укучылары гына түгел, Наил Мәхдиев җитәкчелегендәге делегациядә бинаны капиталь төзекләндерүгә уңай бәя бирде. Мәктәп салынганга 42 ел. Быел бирдә фасадларны яңартылар, электр челтәрләрен һәм сантехниканы алыштырдылар. Гомумән бинага яңа сулыш өрелде. Белем учагы тыштан гына түгел, эштәлеге белән дә үзгәрде. Мы являемся первой школой ступенью, начальной школы ступени лицея номер 78. Без 78-нче лицейның беренче баскычы булып торабыз. Үсеш стратегиябыз нәкъ лицейныкы кебек булачак. Безнең бинада башлангыч сыйныфлар белем алачак. Алар соңыннан укуларын лицейга күчеп дәвам итә ала. Бу проект 3 ел элек тормышка ашырыла башлады. Пролицейда белем бирү, тәрбия процессы барысы да лицей программасы нигезендә башкарыла. Моннан тыш 14-нче мәктәп бинасында дәрестән тыш вакытны оештыру өчен дә мөмкинлекләр күп. Именно возможности школы соединения. Биредә үк балалар параллель рәвештә музыка мәктәбендә укый ала. Дәресләрдән соң вакытларын биредә файдалы итеп үткәрү мөмкинлеге зур. 5-нче сыйныфка инде алар һәр яклап әзерлекле булып килә. Пролицейда балаларга Пушкин исемендәге лицей укытучылары белем бирәчәк. Лесенханова, Андрей Рачеев, яңалыклар. Бәрәңге, кишер, суган, узган шимбә көнне шәһәрдәшләр тарафыннан нәкъ менә әлеге яшелчеләргә сорау зур булды. Чаллыда ярминкәләр башланды. Алар 3 мәйданда оештырылды. Халык бәяләрдән канәгатьме? Алиаскар Камал бульварындагы ярминкәдә шәһәрдәшләр белән Лейсан Ханова сөйләште. Ярминкәләрнең әле беренче көне генә булса да, сәүдә шактый уңышлы. Сатучылар якын тирәдән генә түгел, ерак районнардан ук килгәннәр. Апкилдек бәрәге шөгендер, кабак, кәбестә, бөтен халыктан арткан продукцияны җыябыз да загыткан торыш ярмаркаларда сатабыз. Ярминкәдә шәһәрдәшләр кышлык ризык алып калырга тырышса, авыл хуҗалыгында эшләүчеләр өчен бу җитештергән продукцияларын сатып акча эшләү мөмкинлеге. Населениедән алсак, 2-3% наценка куябыз. Безгә менә бу транспортный расходларны бөтенләй возмещайттылар. Шуңа без накладта калмыйбыз. Бу балык һәм кыслаларны Кама Агыйдел елгаларыннан тутканнар. Моның белән Актанышта 17 бригада шөгыльләнә. Балыкларның бәяләре бездә бик көчсез. Карплар, сазаннар 150 сум. Калганнар инде вак балыклар инде 50-60 сум, шундай хаклар инде бездә социальный цена дип әйтәбез инде. Ярминкәгә сәүдәгәрләр бал да алып килгәннәр. Белгәнебезчә, әлеге продукт быел җәй яңгырлы булу сәбәпле аз булды. Бирдә исә аны татып карарга да мөмкин. Шәһәр халкы беренче чиратта хакларны күзәтә. Алар өчен продукцияның сыйфаты гына түгел, бәясе өчсез булу кирәк. Ярминкәдә бәяләр яхшы. Аллага шөкер, кишер алдым, кабак алдым, суган алдым. Аллага шөкер. Әлхәмдүлилләh.
şulay bulsun, her vakit şulay bulsun. Нормальный цены инде, кибеткә караганда. Сызрак инде, нормально. Нәрсә алырга җыенасыз? Ит карарбыз дигән әле алмадык. İt aldım. İtin kabargası 260. Bütün yerleri, ayak yerleri 280 сум килограмм. Күп арзан, ничек арзан булмасын. Кибеттә 300-дән артык кадында. Ярминкәләр киләсе шимбә көнне яна үтәчәк. Алар гадәттәгечә 3 мәйданда, Галиаскар Камал бульварында, Южный агросәнәгать комплексында һәм Сорман трактында оештырыла. Лесен Ханова, Андрей Рачеев, Яңалыклар. Һәм кабат парклар темасына әйләнеп кайтабыз. Парк һәм скверлар елына безне Чаллы ТВ радиокомпаниясе дә үз өлешен кертте. Җиңү паркында гашыклар скамьясы ачу тантанасы узды. Гашыклар скамьясын гашыклар ачты. Табаның гына төшкән яшь кәләш белән кияү Айдар һәм Анастасия кызыл тасманы кисте. ЗАГСа после 7 мостов будет приезжать именно сюда. Гашыклар скамьясы озак еллар бергә яшәүче парлар өчен дә рәхәтләнеп ял итү урыны булачак. Бәйрәмдә аларны аерым хөрмәтләделәр. Менә шушындый бәйрәмнәр күбрәк булсын. 50 ел торган кешеләр күптер ул. Бөтенесендә тәбрикләп, шулай итеп матур итеп яшәргә насыйп итсен. Шәһәрдәшләргә күңел радиосы концерт программасы бүләк итте. Һәркемгә яхшы таныш алып баручылар, җырчылар бәйрәм атмосферасы тудырды. Бүгенге чара безнең бигрәк тә матур. Ул без бергә, без һәрвакыт бергә, без бер-беребезне аңлап яшибез дигән менә шушындый ниндидер бер тема астында без скамья, мәхәббәт һәм сөю сәгадәт скамьясы ачарга булдык. Бәйрәмнәр оештыралар, шундый рәхәт, шундый күңелле менә безгә, зур кешеләргә йөрергә якын. Бик матур бәйрәм, яшьрәк булсын. Яшьләр өчен бигрәк тә кирәк инде. Яңартылган Җиңү паркына гашыклар скамьясы тагы бер ям өстәде. Бирдә төзекләндерү эшләре дәвам итә. Часть парка мы сегодня взяли в работу. Бездә яңартылган сквер һәм парклар инде шактый. Олы яшьтәге шәһәрдәшләребез белән очрашып, аралашу, балаларыбызның үсүен күрү олы бәхет. Шушы көннән башлап сөйгән ярлар өчен тагы бер очрашу урыны артты. Җиңү паркында Чаллы ТВ телерадио компаниясе тарафыннан ачылган гашыклар скамьясы. Ильвин Васильева, Ильнар Харисов, Айрат Закиров, Яңалыклар. Бүгенге менә шулар, кичләрегез исән-имин үтсен, сау булыгыз.